Йомыш бойынша туктасак, мин шушы дөньяга ират булып туганыма сөйенеп туя алмыйм. Безгә ирләргә нәрсә? Чыгасың. Кызлар, арттырмагыз зинһар. Менә һәрбер хатын кызда әз генә булса да арттыру бар. Кирәк булмаганны сөйләмәгез. Бер нормальный ират та чыгу белән чыгармый. Утырмагыз монда, дәвамын сөйләп миңа. Ул ике гамәл арасында тагын бер хәрәкәт бар. Чыгасың. Ғарур қияфәт белән артқы тәгәрмәш янына барып басасың. Тәмәкеңне қабызасың. Һәм Юлий Цезарь кебек ике эшеңне бер юлы эшли аласың. Кызлар, җаныкайларым, жәлләп тә куям инде үзегезне. Шабалар инде. Комбайн куркыткан кабаннар кебек. Шикердәшә, шикердәшә. Тезелешеп утыралар. Матур итеп. Әле июнь айы. Кукурузның биеклеге 15 сантиметр гына. Аларны күрсәң, алар засадада. Әйтерсең лә менә минуттан минутка фашистлар килергә тиеш. Качып утыралар. Дуслар, мин ул Пазик автобусында Казаннан Солилецкига барып җиткәнче, мин анда 3-4 көн ял иткән кебек булган идем Солилецкида. Чөнки мин барып җиткәнче шыбыр туз булган идем. Барган кешеләр